Башкортостан елек һөяге күзәнәкләрен тапшырган донордар һаны буенча лидер төбәктәр исемлегендә. Республикала улар һаны 14 меңгә якын. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Елек һөяге күзәнәкләре донорлыгы турасында Республика кан тапшыру станциясе бүлек мөдире Фирүзә Хәлилова һөйләшәбез. Һаумыгыз. Фирүзә Мәхәтовна, шулай итеп бына беренче ел гына шикелле ошо елек һөяге күзәнәкләрен тапшырган донорларның регистры булдыруга, инде Башкортостан лидер төбәктәр исемлегенә ингән. Бу нинди эш һөҗүмтәһе? Ошо федераль регистр 1 сентябрь 2022 елда булдырылды. 2022 ел безнең ил өчен бик зур үзгәрешләр белән билдәле бит инде. Шуңа инде элекке буга тиклем без донорларны күбрәк чит илдә эзләһәк, хәзер инде без үзебезнең регистрда булдырырга мәҗбүр булдык. Һәм дә ошо регистрда булдыруда безнең станциянең бик зур өлеше, чөнки инде донорлар безгә килгән, кан тапшырырга килгән донорлар белән без һөйләшәбез, уларга аңлатабыз, нимә өчен бу процедураның кирәклеген инде, һәм без улардан ошо образецларын алабыз инде, кан күзәнәкләре доноры булыр өчен. Һез әйтеп киттегез бит инде 14 меңдән ашу дип, әлеге көндә, менә бүгенге көнгә безнең республика ошо федераль регистрга 16661 пробирка тапшырган. Булган көндән-көн безнең арта, көндә без ошо республика буенча безнең филиалдарыбыз да ошо эш буенча эшләй. 10-15 донор ошо регистрга кушылып тора. Әйткәндә, бу хәмдәрдә 2025 елның йомгаклары буенча алгайным. Димәк, 2000гә арткан ошо 4 ай ярым эсендә әйтәйек. Бигрәк тә инде без яшьләрдә бу процедурага ялеп итәбез, чөнки күбрәк 35 яшькә тиклем, чөнки регистрда улар 10-15 ел торалар һәм ошо вакытта уларның һаулыктары бик какшап өлгермәһен өчен без яшьрәк донордарыбызны ялеп итәбез инде. Гомумән әйткәндә, капыл гына ул бик хәтәр яңгырый. Елек һөяге күзәнәкләре. Хатта куркыныс та булып китә. Нисек, нимә ул гомумән ошо елек һөяге күзәнәкләре? Касан уга мохтаҗлык килеп туа? Кемдәргә кирәк ул? Ысынлап та бына без донордарга яки инде бу теманы белмәгән кешеләргә әйтһәк, кайдан алалар, умартка һөягеннән алалармы, нинди һөяктәрдән алалар дип уйларлар. Һөяктән үзеннән алалармы? Һөяктән үзеннән алалармы? Шунда ук әкият күз алдына баса. Ислегезме, Мәскәү һылыу кызларның елек яшәрер өчен хурган бит инде. Хәзер бит инде медицина безнең алга бара, ул методика әле лә һакланган, һөяктән алырга мөмкинчелек бар. Күбрәк инде кан тамырынан алалар, донорларны алдан әзерләү була. 4-5 көн алдан уларга препараттар эшләйләр. Уларның ошо елек һөяге күзәнәкләре кан тамырына сыккан өчен препараттар эшләйләр инде. Һәм уларның концентрациясе канда күбәя. Шул вакытта донордан бездә кан тапшырган һамак инде ябай гына методика менән ошо елек һөяге күзәнәкләрен тапшыра. Ягъни ул донорга бөтенләй хәвефле түгел дип әйтә алабыз. Венаннан кан тапшырган һамак кына була инде. Алдан әзерләргә кирәк динегез? Алдан донорларны тикшерәләр, ентекләп тикшерәләр, уларның һаулыгын тикшерәләр. Чөнки процедура бына әйтәм дә инде ябай гына дип әйтеп булмай, чөнки организм өчен барыбердан ниндидер булһа нагрузка. Уларның лейкоцитларның ханы күтәрелә организмда, шуга инде организмда донорды әзерләйләр. Уларның анализларын алалар, бүтән инфекцияларга тикшерәләр, хроник авыруларын тикшерәләр. Шул вакытта инде әгәр донор һау булган осракта гына уның күзәнәкләрен алалар. Бына кадимге кан алган һамак дип әйттегез, кан тамырларыннан алалар. Нисек бына билдәләнә? Бу елек күзәнәкләре бу кешенеке сирле кешегә килешәме, юкмы икәнлеген. Шулай ук кан төркемнәре бармы онда? Юк, бу күзәнәкләрдән кан төркеме юк, уларның генотиптарын тикшерәләр, 5 класс. Уның HLA типирование дип атала инде, 5 класс. Уның була, һәм дә инде ул процедура бик оҙайлы. Уның ДНК-ны беләһегез бит инде, ошо ДНК-ны үтеп донорның һәм реципиенттың ошо гендары бер-беренә тап килә микән, юк микәнен тикшерәләр. Бу процедура бик осып тормай. Һәм дә инде ул процедура 3 атна тирәһе бара.
ошо гендарды хүтөр өсөн инде. Шуга күрә без донордарыбызның ошо регистрга инер алдынан бик нык итеп аңлатабыз. Бұл адамдың бик жауаплы икәнен аңлатабыз. Чөнки әгәр дә уларның гендары тура килеп, донор бирмәскә булып китһә, кире уйлаһа, ул реципиент өсөн, авыру кеше өсөн уның бәлки ул һуңгы өмете булгандыр. Шуга күрә без уларны нык итеп аңлатабыз инде. Әйткәндәй, ошо лидер төбәктәр тураһындагы мәгълүматта язылганса, Башкортостандың донордары тап килү ханы буенча, реципиент һәм донор арасында тап килү ханы буенча иң югары күрһәткес икән. Шулай, ысынлап та, бына без ошо регистрда булдырган вакытта, без үзебезнең республика буйлап төпкөл райондарыбыздан йөреп, теләгән донордар, потенциаль донорларның образецларын алдык, ошо регистрга индердек һәм ысынлап та инде бына безнең башкорт милләте һәм суваш милләте арасында тап килүләр иң югары. Улар бер-беренә тап киләме, әллә гомумән башкаларга ла тап килә алу? Башкаларга ла тап килүләре бар инде. Үзе безнең уникаль шундый генотип безнең. Хикмәле, кызык мәгълүмат, ысынлап та. Бундай медицинаның шул тиклем югары технологик үсеше дип әйтергә лә мөмкин. Ысынлап та шулай. Әлеге көндә бына безнең тап килүчеләрнең ханы күп булырга мөмкин. Ошо кан тапшырган, күдәнәкләрдә тапшырган донорларның ханы әлеге көндә безнең 43 донор республикадан тапшырган. Бұл инде 43 кешенең гомере һакланып калынган дип һанала. Бұл бик зур хандар. Гомумән ничек билдәләнә? Бына кеше регистрда тора, ошо 16 мең кеше әлеге вакытта Башкортстанда. Һез донор булаһыгыз яки бу донор кеше була дип ничек хәл итәһегез? Шул тап килүенә карап инде. Тап килүенә, уларның гендары бер-беренә тап килһә, шул вакытта инде уларны сакралар. Кайһы вакытта 2-3 донор тап килергә мөмкин, һәм дә инде кемнәрнең иң нык югары тап килүенә карап шул донорды хайлап алалар. Беләмсә, һеҙҙең үҙегеҙҙең ҡыҙығыҙҙа донор елеккә күҙәнәктәрен тапшырған. Нисек хәл итте, нисек бына уның ҡарарын һеҙ нисек ҡабул иттегеҙ? Ысынлап та, минең ҡыҙым 2021 йылда Мәскәү ҡалаһына медицина университетына уҡырға инде бит инде, һәм дә 22 йылда ошо регистр барлыҡҡа килгәс, ул бер нимәгә ҡарамай уйланы. Мин уны алдан уҡ шулай уҡ иҫкәрттем, бының яуаплы аҙым икәнен. Сөнки әгәр дә һиңә тап килгән ауырыу тура килһә, һин уға бирергә тейеш буласаҡһың. Был регистрда баш тартырға тейеш түгелһең. Һин өмөт бирәһең был кешегә. Шуға һин бик ныҡ итеп уйла, тинем. Ул ваҡытта уға 18-19 ғына йәш ине бит инде, бала ғына. Ул үҙенең аҙымын шул тиклем уйлап эшләне һәм ошо регистрга инде бит инде. Һәм дә бына йыл аҙағында, 2025 йылдың аҙағында уға шылтыратып әйттеләр, һин тура килдең, ауырыу бар шундай, һинең генотип менән тип инде. Һәм уны тикшерделәр, һаулығын тикшерделәр, һәм 27-28 апрель 2 көн буена минең ҡыҙым ошо елек һөйәге күҙәнәктәрен тапшырҙы. Быға тиклем ул бер дә донор булғаны юҡ ине, ҡан тапшырғаны юҡ ине. Шулай да бына экранда күрәһегеҙҙер, процедура бик ҡурҡыныс түгел. Мин уның эргәһендә булдым, уны әҙерләгән ваҡытта ла эргәһендә булдым. Ошо препараттар эшләгәндә ниндәйҙер температура күтәрелергә мөмкин, кәйефе боҙолоп китергә мөмкин. Булдымы ундай хәлдәр? Шундай хәлдәр, ҡайһылыр ере һөйәктәре бәлким әҙерәк ауыртын ҡарап торорға һыҙланып, шул ваҡытта яҡын кеше эргәһендә булһа, был регистр ошо сопровождающий лицоны инде йәшәүен, ашауын түләй. Шуға мин барып ҡайттым, мин бушҡа йәшәнем. Гостиницала инде ҡыҙым менән бер бүлмәлә йәшәнек. Һуңынан нисек булды, бына тапшырҙы ҡанын, һуңынан ниндәйҙер элемтәләр булманымы? Уға айырым туҡланыумы, айырым тәртипме, көн тәртибе кәрәкмәнеме? Юҡ, ул шул тапшырҙы ла, тороп, атлап ҡайтты ла китте инде. Бер ниндәй ҙә ауырлығы булманы. Ваҡыт ҡына инде, шул ваҡыты оҙағыраҡ була. Ҡанда инде, әгәр ҙә беҙҙә бына ҡанды 5 минут тапшырһалар, тромбоциттарҙы 1 сәғәт, сәғәт ярым, күҙәнәктәрҙе ваҡыты буйынса оҙайлыраҡ, сөнки уларҙы күберәк йыйырға кәрәк.
Минең кызым 2 көн тапшырды, сөнки бер көн эчендә генә күзәнәкләрде йыеп бетә алмадылар. Уның реципиентының весы күбрәк ине минең кызымныкына караганда. Ә кемгә тапшырган беләм? Без беләбез катын кеше икәнен һәм дә башка бер нәмәләр килограмм 77 килограмм икәнен авырлыгын гына беләбез. Бу шарты булырга тиешме? Шул күнәктән тапшырганда. Аноним донор менән реципиент бер-бере турасында шул беләләр, уның яшен, енесен беләләр, башка нәмәне белмәйләр инде. Әгәр дә реципиенттың авыру кеше һавыгып 2 елдан уның теләге булһа, осрашырга. Сорашу мөмкинлеге бар. Сорашу мөмкинлеге бар. Кемдер менә сорашканнар, ул бик тулкынландыргыс момент диләр инде, сөнки бер кеше икенче кешенең гомерен хаклап калган. Ул менә без әйтәбез инде, ул ошо гомерде бер генә кешенең түгел, тулы гаиләнең гомерен хаклайбыз. Әгәр дә ул яшь кеше булһа, киләсәк буыны, тумаган балаларын хаклайбыз. Әгәр дә инде ул яшь ата-әсә булһа, уның балаларының ата-әсәһен хаклап, ятим калдырмай бит инде. Бу шул тиклемдә зур яаплы эш. Донордарыбыз бына куркмаһын дип әйткә килә инде. Минең кызым әле уга 22 яшь кенә, авырлыгы 50 килограмм. Бер ниндәй кыенлыгы булманы, мин тапшырып, кешенең гомерен коткаргандыр дип ышанабыз инде. Килешкәндер мөгаен дигән ышаныстабыз бездә. Шулай итеп, кайда мөрәҗәгать итәргә теләктәре булган кешеләргә? Әгәр теләктәре булһа, безнең станциягә мөрәҗәгать итәргә була, һәм дә инде безнең республика буенча калалар филиалларыбыз бар. Зур калаларда шунда мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Республика кан тапшыру станция бүлек мөдире Фирүзә Хәлилова һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.